Пицца. Бернинди артык әйбер салмаенча, кичкә бабай соравы буенча пицца әмәлләдем. Минем бер стаканнан бер стаканнан сыеклыктан ике олы таба чыкты. Мин бик пиццаны калын җәймим инде. Камырын куеп китәрмен. Өстендә дә бер нәрсә дә юк. Хәләл тавык колбасасы, обыкновенный вареный. Өстенә сыр, майонез бетте. Бүтән бер әйбер дә юк. Үлеп ярата инде шуны бабай. Кайрыла аңа шундый. Ә камырына сылыйм паста. Томат пастасы. Шуңа салам майонез. Прямо камырга салам. Камырга салам 2 кашык томат пастасы. Минем зур, потому что. Сезнең, может, бәләкәйдер, берне генә салыгыз. Шуның өстенә майонез. Агызам да и бутап шуны җәям бөтен нигә. Менә шундый матур, кып-кызыл булып тәмле пицца була.